Исәнмесез балалар, бүгінгі дәрістә турыга перпендикуляр белән танышырбыз. А турысын һәм бу турыда ятмаган А ноктасын тикшерик. А ноктасын кисемтә ярдәмендә А турысының H ноктасы белән тоташтырыйк. AH һәм А турылары перпендикуляр булса, AH кисемтәсен А ноктасыннан А турысына үткәрелгән перпендикуляр дип атыйлар. H ноктасы перпендикулярның нигезе дип атала. Балалар, уйлап карагыз әле. А ноктасыннан А турысына безнең шартка туры килерлек ничә туры үткәрергә мөмкин? Хәзер шушы сорауга җавап бирү өчен турыга перпендикуляр турында теорема белән танышырбыз. Перпендикуляр турында теорема. Турыда ятмаган ноктадан бирелгән турыга перпендикуляр үткәрергә мөмкин һәм бары тик берне генә. Димәк, безнең бирелә BC турысы һәм BC турысында ятмаган А ноктасы. Безгә исбатларга кирәк, А ноктасыннан BC турысына перпендикуляр үткәрергә мөмкин һәм А ноктасыннан BC турысына бердән-бер перпендикуляр үткәрергә мөмкин икәнлеген. Исбатлауны карап үтәбез. Рәсемдә күрсәтелгәнчә, BC нурыннан башлап ABC почмагына тигез булган DBC почмагы салабыз. ABC һәм DBC почмаклары тигез булганга күрә, аларның берсен икенчесе өстенә. Беренче почмакның яклары BA һәм BC, икенче почмакның яклары BD һәм BC белән тәңгәл килерлек итеп салырга мөмкин. Моны рәсем BC турысы буйлап бүкләнә дип уйлап күз алдына китерергә була. Бу вакытта А ноктасы BD нурының ниндидер К ноктасы өстенә салыныр. АК һәм BC турыларының кисешү ноктасын H хәрефе белән тамгалыйк. AH кисемтәсе BC турысына перпендикуляр була да инде. Ул эзләнелгән перпендикуляр булыр. Дөрестән дә күрсәтелгән салу, ягъни рәсемне бөкләү вакытында AH нуры HK нуры белән тәңгәл килә. Шуңа күрә бер почмагы ике почмагы белән тәңгәл килә. Шулай булгач, почмак 1 һәм почмак 2 тигез. Ләкин 1 һәм 2 почмаклары чиктәш, димәк аларның һәр кайсы туры. Шулай итеп, AH һәм BC турылары перпендикуляр. Хәзер А ноктасыннан BC турысына бары тик бер генә перпендикуляр үткәрергә мөмкин икәнен исбатлыйк. Әгәр А ноктасыннан BC турысына тагын бер AH1 перпендикуляры үткәрергә мөмкин дип уйласак, BC турысына перпендикуляр AH һәм AH1 турылары кисешәләр булып чыга. Моның булуы мөмкин түгел. Димәк, А ноктасыннан BC турысына бары тик бер генә перпендикуляр үткәрергә мөмкин. Теорема исбатланды.